Марат Кәбиров. Хөрмәтле мәйет әфәнде. Алар каберне казып бетерә язганнар иде инде. Болытлар арасыннан тулган ай килеп чыкты. Моңа кадәр тоташ караңгылыкка күмелгән зират саран нурга чумды. Әлеге икәү өскә күтәрелделәр дә, көрәкләренә таянып, як-якка күз салып алдылар. Булар кадерләп күмелгән бай мәетләрне талап йөрүче кешеләр иде. Аларның берсе кыска һәм юан гәүдәле булып, икенчесе сабантуй кылгасы кебек ябык озын иде. Элек заводта бергә эшләп, очын-очка гына ялгап яшәгән бу дусларның икесен дә хәерчелекләренә риза булмыйча хатыннары ташлап киткән иде. Алар анда сугылып, монда бәрелеп йөрделәр дә, шушы кәсепкә тотынып киттеләр. Башта бик куркыныч булды. Тора-бара өйрәнделәр. Хәзер алар зиратны гадәти эш урыны итеп күрәләр иде. Шулай булмыйча. Хәзер аларның тормышлары җитез, кая теләсә шунда бара, нәрсә теләсә шуны кылана алалар бит. Ни генә әйтсәң дә, акча инде кешенең кешелеген билгели торган нәрсә. Бүген дә менә бик бай клиентка үзләре талыйсы мәетне алар шулай атыйлар иде, юлыктылар. Офисының ишек төбендә атып үтерелгән бу бизнесменны затлы балдаклары, алтын сәгатьләре, чылбырлары, тагын әллә нинди кыйммәтле нәрсәләре белән бергә күмделәр. Бүген алар хайран гына суммага мантып китәчәкләрен яхшы аңлыйлар. Шунлыктан кәефләре бик күтәренке иде. Ай калыккач алар эшләреннән бер мәлгә туктап өскә күтәрелделәр. Тирләрен сөртеп куйдылар һәм тирә-якка күз салдылар. Тиздән төшеп җитәбез инде. Озын буйлысы канәгать елмаеп куйды. Тик шундук бөтен битен ниндидер газап гарипләде. Ул үз күзләренә үзе шанырга теләмәгәндәй якындагы кабергә текәлде һәм бик яман итеп сүгенеп куйды. Нәрсә булды? Кыска юан иптәше дә ул күрсәткән якка карап катып калды. Ул да сүгенде. Ярсуларына тончыгып тын калдылар. Гомердә дә булай ялгышканыбыз юк иде бит, диде кулга еларга җитешеп. Нәрсә булды безгә? Нишләдек без? Икенчесе дә күңелсез елмаеп куйды. Төн караңгы иде бит. Без ашыккан булдык. Ярый, таңга кадәр вакыт бар әле. Өлгерербез. Монысын шул килеш калдырабызмы? Кире күмәргә туры килер инде. Ә безгә кирәкле берәнә тегендә ул. Тагы ялгышмыйк инде. Әйдә алайса, озак юанмыйк. Алар эшкә генә тотынганнар иде, берсенең кәрәзле телефоны шалтырады. Икесе дә бер мизгелгә катып калдылар. Шуннан кәрлә трубканы колагына китерде. Сезгә табан 3 кеше килә, диде шалтыратучы. Берсенең пистолеты бар, икесенең кулында озынча чехоллар. Көрәккә охшаган. Малтык булуы да мөмкин. Дуслар бер-берсенә карашып алдылар да, җәһәт кенә караңгылыкка кирип югалдылар. Актарылып ташланган кабер янында тынлык урнашты. Бомжларга таныш түгел кеше Закирҗан иде. Ул аларга очраклы рәвештә генә тап булды. Гаражлар арасына ул пес итеп чыгар өчен генә кергән иде. Ләкин көтелмәгән хәлдә үзе дә сизмәстән пистолетка ябышып, үзе дә сизмәстән җиңүче булып чыккач, йөрәкләнеп китте. Башында хәтәр бер фикер туды. Ул үзенең каберендә барып күрергә тели иде. Әнигә менә бу бәндәләр белән бергә барып карамаска? Төн булса ни, курыксаң көндез дә куркып була инде. Каберне ачып та карарга кирәк бит әле. Бәлки анда бөтенләй бер кеше дә җирләнмәгәндер. Әлбәттә берәү дә юк иде анда. Аның каберендә бүтән кем булсын? Закирҗан үзе монда йөри бит. Һәм ул сукбайларны үзе белән бергә алды. Төнге кибетләрнең берсенә кереп, юл уңаена көрәкләр дә сатып алды. Аларга чехол да сорады. Башта ул тамчы да курыкмады. Элек бик кыю йөрәкле кеше түгел иде бит. Бу халәтенә үзе дә аптырап куйды. Бәлки, үзе янында дер калтырап торган сукбайларга батыр булып күренү теләге көч истәгәндер. Ләкин кырыган ботаклар сынган тавышны ишеткәннән соң, йөрәгенә шом йөгерде. Ахмак дип әрләде ул үзен. Иртәгә барып карасаң нәрсә булыр иде?
Көнле кешетен уртасында зиратта йөримени? Біраз баргач ботаклар сынган тавышлар тагын ишетилде. Кемнәрдер пыш-пыш сөйләшә кебек тоелды. Закирҗанның йөрәге табан астына шуышты. Ләкин ул бу хискә бирелмәскә, аны ераграк куарга тырышты. Кем йөрсен инде бу вакытта монда пышылдашып? Мәйетләрнең кабердән чыгуына ул ышанмый иде. Шулай үзен тынычландыра торгач, әлеге авазлар да, аяк тавышлары да бөтенләйгә тынып калды. Кайдадыр якында зират читендә генә машина тавышы ишетелгән кебек булды. Ул бераз кулак төбендә дырылдап торды да, каядыр китеп югалды. Тынлык урнашты. Закирҗан бомжларында күздән яздырмаска тырышты. Алар да нәрсәдер пышылдашып алалар бугай. Бәлки аны талап китәргә дә җыеналардыр әле. Көрәкләрне юкка гына бирде аларга. Хәер, күтәрсеннәр, эшләп ашасыннар. Аларның да куркуы чамадан ашкан булса кирәк. Тирә-якка еш-еш карангалап алулары, атлау рәвешләре, хәтта сулышларына кадәр шуны раслый. Тиздән ул үзенең каберен эзләп тапты. Тапты да катып калды. Кабер тулысынча диярлек казылган иде. Закирҗан аның бер як читкә алып куелган кыймасындагы язуны кесә фонарен кабызып кат-кат укыды. Үзенең исем, аты, туган үлгән елы язылган иде анда. Хәтта фотосына кадәр куйганнар. Аның белән бергә бомжлар да сурәткә текәлде. Һәм нәрсәдер сизенеп, бер Закирҗанга, бер сурәткә карап тордылар да, куркудан шар ачылган күзләрен бер-берсенә төбәп катып калдылар. Закирҗан моны сизмәде. Ул шок хәлендә иде. Әлбәттә, үзенең кабере булырга тиешлегендә, хәтта аның кай тирәдә икәнен дә ул чамалы иде. Бары тик үз күзләре белән күреп, үз куллары белән тотып кына карыйсы килгән иде. Ләкин кабере актарылгандыр дип башына да китермәде. Нишләп булайсың әле бу? Һәм аның бөтен булмышын үзгәртеп, бер утлы фикер үтте. Бәлки, үзем казып чыкканмындыр. Һәм ул әлеге уйның дөрестлеген куәтләрлек тагын бер дәлил китерде. Югыйсә нишләп мин мондасың? Менә бит минем каберем. Ул моңа тулысынча ышана башлады. Хәтта үзенең кабердә уянулары, ярсып кычкырулары, ничек итеп тырмашып, көч-хәл белән кабердән җир өстенә чыгуларына кадәр хәтеренә төшкәндәй булды. Кинәт ниндидер көч Закирҗанны ике кул башыннан эләктерде дә күккә күтәрде. Ул куркудан кычкырып җибәрергә дә өлгермәде, кинәт ычкындырдылар. Һәм ул түбәнгә очты. Түбәнгә, караңгылыкка. Ул озак очмады. Мизгел эчендә ниндидер салкын һәм каты җиргә барып төште. Тәнен чиксез авырту кидереп үтте. Һәм Закирҗан йомарланып тынып калды. Аны ике яклап тотып, караңгылыкка ыргытучы көч үзе яртып алып килгән ике сукба иде. Алар каберенә кирип чыгып йөри ала торган бу явыз көчтән кытылуларына сөенеп, шәһәр ягына чаптылар. Бераздан зират тынып калды. Бомжлар китеп бер кадәр вакыт үткәч, куаклар арасыннан мәетләр талаучы ике дус чыкты. Аларның кәефе кырылган иде инде. Әллә бүген кайтып кына китәбезме? Диде кулга нәфрәт белән җиргә төкереп. Иртә уңмаган кич уңмас. Менә бу каберне генә күмеп куябыз да. Иптәше тиз генә дәшмәде. Бәлки, клиентны эш итеп өлгерербез. Таңга кадәр вакыт бар бит әле. Вакыт бар да ул. Нигәдер күңел тартмый тора. Кәрлә юан аңа карап мәсхәрәле елмаеп куйды. Хатын кыз булмый әле. Әйдә теге каберне казыйбыз. Ә монысы шул килеш калып торсын. Өлгерсәк күмәрбез, өлгермәсәк калыр. Алар сүзсез генә эшкә тотындылар. Башта кабернең кыймасын сүтеп, читкә алып куйдылар. Аннан соң ниндидер махсус җайланма белән аның һәйкәл ташын суырып чыгардылар да, икәүләшеп күтәреп, кыймалар янына алып киттеләр. Шуннан икесе кабернең ике ягына басып казый башладылар. Дәшми тынмый гына озак казыдылар. Салкын җил исеп куйды. Рәхәт булып китте.
Эх, тегесенең табутына төшеп җиткән идек, диде колга. Ялгышмаган булсак, өйдә бер яртыны кагып утырасы кешеләр идек. Соң үзең нәрсә карадың? Син? Тын калдылар. Юкка гына тотындык моңа, диде колга көрәгенә таянып. Вакыт тиз үтә, эш бармый. Кәрлә юан бик төксегенә итеп нидер әйтмәкче иде. Кинәт йөзе үзгәрде. Кулыннан көрәге төшеп китте. Иптәше гаҗәпләнеп аңа карады да, ниндидер хәвеф сизеп артына борылды. Һәм коты алынып катып калды. Алар бая ялгышып казыган кабердән шуышып, бер мәет чыгып килә иде. Мәет үрмәләп чыкты да, акрын гына торып басты. Тирә ягына күз йөгертеп алды, һәм әлеге икәүне күреп, алар ягына атлады. Бик яман итеп сүгенеп куйды. Аннан соң кесәсенә тыгылды да, ниндидер ялтыравыклы нәрсә тартып чыгарды. Сез мине шушында калдырып китәргә теләдегезме? Диде ул әлеге икәүгә якынлашып. Мәсхәрә итмәкче булдыгызмы? Ике дус киселгән пар кайын кебек акрын гына җиргә ауды. Закирҗан алар янына килде. Беләкләрен капшап карады. Җаннары бар иде. Кисә фонаре белән йөзләренә яктыртты. Һәм аптырап калды. Булар бөтенләй башка кешеләр иде. Булар ул ияртеп килгән сукбайлар түгел. Кемнәр соң алайса? Ник төн уртасында кабер казыйлар? Әллә үзендә шушылар чыгып чыгарды микән? Ул аларның яңакларына чапкалап карады. Тик берсе дә хушына килмәде. Закирҗанның йөрәгендә шом баса башлаган иде. Ул бер нәрсә турында да уйламаска тырышып, шәһәр ягына атлады. Закирҗан үзенең тормышын күз алдына китереп, әлеге хәлгә калуның сәбәпләрен ачыкларга тырышты. Аның узганы үзе кебек гади кешеләрнекеннән бер нәрсәсе белән дә аерылмый иде. Шул ук балачак, авыл, мәктәп, армия, һөнәрчелек училищесы, завод һәм кыскартылу. Кыскартылу. Бу сүздән Закирҗан дәртләп китте. Аны моннан берничә ел элек гомер буе тир түккән заводыннан чыгарып ташлаганнар иде. Ул начальнигының сүзен әле дә ишеткәндәй булды. Икътисади хәлебезнең көннән көнгә авырлаша баруы сәбәпле, синең һөнәр кешеләрен эштән кыскартырга мәҗбүрбез. Бу инде синең ишеләр безгә элек тә бик кирәкми иде. Ул чакта хәлебез әйбәт булгач, без сезгә яшәү хокукы бирергә тырыштык. Ләкин хәзер үз кимәбез дә кумга терәлде. Гафу итегез, әмма без сезне чыгарып ташларга мәҗбүрбез дигән сүз иде. Закирҗан ул чакта үзен нәрсәгәдер ныклы бер ышаныч белән ышанып, аяусыз алданган бала кебек хис итте. Әйе, һәр һөнәрнең мәртәбәле, һәр останың кирәкле икәненә ышана иде ул. Бу ышаныч мәктәп елларыннан ук канына сеңдерелгән иде. Ул үз эше белән илнең, кешеләрнең бәхетле тормышын якынайтуына да ышана иде. Дөньяда һәр кешенең бердән бер булып, табигать һәм ватан ана өчен һәр кемнең бер дәрәҗәдә газиз вә кадерле икәненә дә ышанычы көчле иде. Бактың исә, ул бу завод, бу ил, бу кешеләр өчен сукыр бер тиенгә дә тормый икән. Аны теләсә кайсы вакытта үзләренә кыенлык килү белән катырынган тормыш диңгезенә атып бәрергә мөмкиннәр икән. Ул үзен тузган кием, сасыган ит кебек хис итте. Кыскартылу. Юк. Гомер буе хәләл көчен биргән заводына да бик үпкәләмәде бугай ул. Җанын өзгәләгән сәбәп башка иде шикелле. Гомер буе үзеңне мөһим бер шәхес итеп тоеп та, ахыр килеп, бер пүчтәк зат икәнеңне аңлау, шул беткән баш киеңә әллә кем булып кыланып йөргәннәреңнән гәрләнү ачысы изде бугай күңелен. Син заводың белән генә кеше идең. Хәзер ул авыр хәлдә. Аннан башка, син бер кемдә түгел. Син чүп. Ул вакытта Закирҗан шулай әрнегән иде. Алай да төшенкелеккә бирелеп,
Әдәм мәсхәрәсенә калырга теләмичә, вакытлыча гына дип берничә урынга эшкә керде. Хезмәт хакын аз түлиләр иде әлбәттә. Ләкин тора-бара юньлерәк эш табылачагына, табылмаса, монда аның тырышлыгын күреп, акчасын күтәрәчәкләренә өметен өзмәде. Шушы вакытлыча эшләрнең берсеннән икенчесенә чабып, айлар үтте, еллар. Сәкинә аны аңларга тырышты шикелле. Эш урыныннан кыскартылуын белгәч тә, бик артык тузынмады. Закирҗан кебек авыр уйларга бирелмәде. Акчасызлыкка үртәлеп бераз чәйнәнеп йөрде дә тынды. Соңрак хәтта юатырга да тырышты әле. Ни юньләп акча түләмәделәр, ни кадереңне белмәделәр. Ул заводыңнан күптән китәргә кирәк иде инде. Үзең тәвәккәлли алмас идең әле. Кыскартулары да яхшы булды, диде ул. Һәм шуңа өметләнеп озак кына көтте Сәкинә. Закирҗан да көтте, эзләде. Ләкин заманында дөньяның нәкъ яртысын канат астында асраган дәүләттә әдәм рәтле эш калмаган булып чыкты. Хезмәт хакы яхшы урыннарга Закирҗанны якын китермәделәр. Анда чират булай да әллә ничә катлы иде. Ә башкаларында акчаны ачтан үлмәслек кенә түлиләр. Әле анысын да берничә айга соңлап бирәләр иде. Сәкинәнең дә түземлеге озакка бармады. Өстемә кияргә юньле кием юк. Әдәм арасына чыгарга да оят. Кешеләр кебек тәмле ризык күргәнебез юк дип башланган шелтә сүзләре әкрен генә җанны талаучы сукрануга, акыру-бакыруларга әйләнә барды. Үтте гомерем бер бозау белән. Әнә кешенең ирләре урамга чыккан сайын хатыннары күлмәк алыштыра. Затлы машинада типтерәләр. Ә безнең ирме син, түгелме син? Сарык бәрәнедер син. Бер йортта бер гаилә булып яшәсәләр дә, инде аралары суынган, һәр кайсының үз тормышы бар сыман тоела башлаган иде. Хатыны аңа хәзер ир итеп түгел, ә артык файдасы да, зыяны да булмаган бер мәхлукка караган сыманрак карый иде бугай. Танышулары да, өйләнешүләре дә ничектер сәеррәк килеп чыкты. Трамвайда очрашып сөйләшеп киттеләр. Аннан соң да очрашып йөрделәр. Закирҗанга кызышы иде. Ләкин артык зур хис, мәхәббәт дип җан атарлык, төн йокыларыңны яздырырлык көчле тойгы кичермәде. Сәкинәнең дә хәле шундыйрак иде бугай. Ярый, бик әйбәт булыр, диде ул Закирҗанның өйләнешү турындагы тәкъдименә. Тулай торактан да куарга торалар. Өйләнешеп бергә яши башлагач, аралары якынайыбрак, җылыныбрак киткәндәй тоелды. Тулай торакның бер бүлмәсендә гомер иттеләр. Икесенең хезмәт хакы да артык зурдан булмагач, мебель фәлән турында уйлый алмадылар. Хәер, Тулай торак караватында йоклаганда, аның бик хаҗәте дә юк шикелле иде. Бираздан Закирҗанга фатир бирделәр. Тәүге ярты елда идәндә йоклап, тәрәзә төбен өстәл итеп яшәсәләр дә, шатлыклары чиксез чамасыз иде. Фатир алу белән мәхәббәт тартып киткәндәй булды. Әдәм аягы басмаган утрауда яшәсәләр, алардан да бәхетле кеше булмас иде. Ләкин араны бөтенләй чит-ят кешеләр суытты. Сәкинә белән Закирҗанның бәхетенә үч иткәндәй, алар көннән-көн байыды, затлы киемнәр киде, яхшы машиналарга утырды, кибетләрдән татлы ризыклар сатып алды. Шуларны күреп торган килеш, ничек инде үз бәхетеңнән канәгать булмак кирәк? Ә үз бәхетеннән канәгать булмаган кеше бәхетле була аламы? Ул гаиләдә кыскартылу алдында тора иде. Икенче көнне иртә белән зират капкасы төбенә зәңгәрсу Ауди килеп туктады. Аннан чәчәкләр, кечкенә тәкыялар күтәреп бер хатын-кыз, 3 ир-егет төште дә каберләр ягына атлады. Алар бер нәрсә хакында да сөйләшмәде. Сүзләр артык сыман иде. Барысы да кичә кичтән үк сөйләшеп куелган иде инде. Закирҗанның рухын тынычландыру өчен башта алар мәчеткә барып хәйр бирделәр. Барысының да Ходай йортына беренче тапкыр барулары иде. Дөнья куып 1000 мәшәкать белән чабулап йөргәндә, мәчет турындагы уй башыңа да кирип чыкмый.
Менә теге дөнья вәкилләре белән күзгә күз очрашып, котың алынганнан соң әби бабайлар сүзе белән колакка кереп калган нәрсәләр хакыйкатьнең үзе булып тоела икән. Мәчеткә кергәндә хәтта Хәсән дә югалыбрак калгандай тоелды. Ул күтәрмәнең беренче баскычында ук аяк киемен салды да, монда калдырсам урламаслар микән дигән сыман бер тын карап торды. Аннан соң үз уйларыннан үзе ялып, кыюсыз гына ары узды. Моңа кадәр елның теләсә кайсы фасылында бер йортка да аяк киемен салып керми торган участковый да күтәрмәгә менеп җиткәч, Хәсәннән күреп кире борылды һәм беренче баскычка кабат төшеп, ботинка шнурын сүтәргә тотынды. Тик ул җинаятьчелек белән көн сайын күзгә күз очрашып торган шәхес буларак, аяк киемен калдырмады. Аны кулына тотты. Докторның кулында медикаментлар тутырылган кечкенә чемодан иде. Мәчеткә чемоданымны алып барыргамы, юкмы дип, ул төне буе баш ватып чыкты. Һәм берәр дин әһеле чирләп нитеп китсә, аны бушка дәвалап, саваплы булу өмете белән алырга карар итте. Бу өмете әле дә җуелып бетмәгән иде. Шуңа ул үзен юлдашларыннан өстенрәк итеп тойды. Ни генә әйтсәң дә, медицина Худайга якынрак торган шөгыль. Пәйгамбәрләрнең берсе дә милиционер булмаган. Барысы да диярлек авыруларны савыктырып дан казанган. Ишек төбендә икеләнеп калган иптәшләренә тәкәббер караш ташлап, ул кыю гына эчкә узды. Һәм тавышын көррәк чыгарырга тырышып, сәлам бирде. Әссәламу галейкум. Кызганычка каршы мәчеттә Аллаһ үзе юк иде. Мөфти хәзрәт тә күренмәде. Ишек төбендә алама гына киемле бер карт басып тора иде. Милиция формасындагы участковыйны күргәч, ул сискәнеп китте. Ләкин доктор белән Хәсәннең йөзендә ягымлы булырга тырышу галәмәтен тоеп, тынычланып калды. Иң зур мулла сез буламсыз, диде доктор үзенең диндар буламсызы белән юлдашларын сокландырып. Без рухы тынгылык таба алмаган әрвахымыз өчен хәер бирергә килгән идек. Һәм инде кошелегын актара башлаган Хәсәнгә мәгънәле караш ташлады. Тегесе $100 тартып чыгарды. Аптырабрак торды да, аңа тагын шундый ук 3-не өстәде. Түбәтәйле карт башта нидер әйтмәкче иде. Тик акчаны күргәч, ялт-йолт каранып алды да, елмаеп җибәрде. Һәм күрешергә кулын сузды. Әссәламу галейкум. Рәхим итегез. Кем рухына дога кылыйм? Докторның җавабыннан соң, хәйләкәр йылтыраган күзләрен яшерергә тырышып, акчаны кесәсенә чумырды да, кулларын күккә сузып, авыз эченнән нәрсәдер пышылдарга тотынды. Аннан соң тиз генә битен сыпырып куйды һәм урыны оҗмахта булсын, урыны оҗмахта дип бөгелә сыгыла чигенә башлады. Гафу итегез, минем ашыгыч намазым бар. Гафу, урыны оҗмахта. Ул китеп югалгач, ишек төбендә бер тын таптанып тордылар да, ары-бире дәшүче булмагач, кире борылдылар. Хәсән үзенең юмартлыгыннан, доктор зирәклегеннән канәгать иде. Тик участковый гына бер сүз дә дәшмәде. Әлеге карт аңа ничектер таныш кебек тоелды. Әмма кайда күргәнен генә хәтерли алмады. Сәкинә хатын-кызларга мондый урынга йөрү фарыз түгел дип уйлаганлыктан, аларны мәчет капкасы төбендә белгәнен кабатлап көтә иде. Ә белгәне бик үк күп тә түгел. Ул «Бисмилла, Закирҗан, бисмилла» дип пышылдый да битен сыпырып куя. Пышылдый да битен сыпыра иде. Барсы да тәртиптә, диде доктор аны күрү белән. Барымыз исеменнән дә хәер тапшырдык. Мулла бик ихлас итеп дуга кылды. Закирҗаныңның урыны оҗмахта булачак, диде. Хәсән аны җепләп баш какты. Участковый дәшмәде. Ул нәрсәнедер хәтерләргә тырыша иде бугай. Барсы да тәртиптә иде әлбәттә. Һәркем үз уйларына бирелеп, кылган савапларының ләззәтен тоеп, зиратка кадәр дәшми бардылар. Кинәт участковый яман итеп сүгенеп куйды. Эх, без аңгыралар! Җыен дивана без! Мулла түгел иде бит ул! Нәрсә? Барысы да аңа төбәлделәр.
Участковый бер мәлгә югалып калды. Дөресен әйтергә ярамый иде аңа. Үзләренең бер жуликка $400 хәер биргәнен белсәләр, буларның җен ачуы чыгачак. Эң беренче чиратта аның үзенә ташланачаклар иде. Мулла гына түгел иде бит ул. Мөфтинең үзе иде, дип дәвам итте участковый. Без тиешенчә рәхмәт тә әйтә белмәдек. Юлдашларының кыяфәтендәге киеренкелек күзгә күренеп кимәде. Ярый, диде доктор җиңел сулап. Алла бәндәләренең күңеле киң була. Кичерер әле. Бу вакытта алар Закирҗанның каберенә җитеп киләләр иде инде. Сәкинә кинәт кыталынып кычкырып җибәрде. Я Хода! Барысы да ул караган якка борылып катып калдылар. Закирҗанның кабере актарылган иде. Закирҗанның өйләнгәннән бирле ЗАГСка барганы юк иде. Көне-төне гаиләгә акча юнәтү хәстәре белән йөргәнлектән, ул гражданлык актларын теркәү урыны турында күптән оныткан, мондый урынның дөньяда барлыгын да белми иде. Зираттан үз каберен күреп кайткач, исенә төшерергә туры килде. Гомер буена үлемең турында таныклык тотып йөреп булмас бит инде дип, иртә белән шунда юнәлде. Урамдагылардан сораша торгач, сәгать ярым дигәндә эзләп тапты. Матур гына йортта урнашкан икән. Хәер, шулай булырга тиештер дә. Күпчелек халык монда туй үткәргәндә бәхетле чагында килә бит. Ләкин анда кеше күп түгел иде. Берничә пар никахлашырга гариза тотып килгән. 3-4 карчык пенсия өчен ниндидер белешмә артыннан йөри. Аларның чираты аерым. Закирҗан кебек үзенең исәнлеген исбатларга теләгән бер генә адәм дә юк. Вакытыдагы ир аңа сынап, озак итеп карап торганнан соң, ничәнче бүлмәгә керергә икәнен әйтеп җибәргән иде. Әле бу бүлмәгә чират бөтенләй юклыгын белгәч, Закирҗан шатланып үзенең шушы матур йорттан законлы тере кеше булып чыгачагына ныклы ышаныч белән ишек тоткасына үрелде. Аны зур бер кинәнеш белән үзенә тартты. Ләкин ишек ачылмады. Закирҗан ишекне тагын тартты. Ачылмады. Тагын. Ахырда ул ике куллап ябышты. Файдасыз. Аптырагач уң аягын ишек яңагына терәп тартырга кереште. Юк. Кинәт аның күңеле ниндидер рәнҗү биләп алды. Аны беркем дә сонга сукмый. Аның кайгысы белән беркем дә санлашырга теләми кебек күренде. Ул канаты сынган кош сыман өмет тулы мөлдерәмә карашларын ишеккә төбәп, инде еллар чиккә җитеп басып тора иде. Кинәт ишек ачылып китте. Аннан бер яшь кенә ханым күренде. Нәрсә дип тартасыз аны? Безнең ишек эчкә ачыла бит, диде ул елмая биреп. Әйдәгез, узыгыз. Ни йомыш белән килдегез? Закирҗан урт төпләренә кадәр күрсәтеп елмаеп җибәрде. Һәм бүлмәгә узды. Үз халәтен сүзләр белән аңлата алырына ышанып җитә алмыйча, үлеме турындагы таныклыкны яшь ханымга сузды. Кинәт бу ханымны танып алды һәм кычкырып көлеп җибәрде. Менә ичмасам очрашу. Ханым иң тәүдә аның үлем турындагы таныклык тоткан кулын күрде. Күрде дә катып калды. Таныды ул аны. Кичә кошелегын һәм туфлиен китереп биргән кул иде бу. Таныды да күзләрен ала алмады. Бөтен булмышын курку ялмады. Тез буыннары тотмас булды. Аннан соң кичәге йөрәкнең чиркангыч тавышын ишетте. Димәк, кичәге очрашу очраклы хәл булмаган. Димәк, йөрәк аны күзәтә, зәрлекли, зыян салырга итә. Минең кайсыдыр пычмагын шундый уй көйдереп үтте. Һәм гүзәл ярдәм сорап кычкырырга дип ачылган авызын да ябып өлгермичә, әкрен генә идәнгә шуып төште. Закирҗан бер мәлгә аптырап калды. Аңа авыр иде. Үзе азмы күпме белгән, аралашкан кешеләрнең кайсын гына очратмасын, барысы да хушын җуя. Аларга бер сүз әйтергә, үз хәлеңне аңлатырга да өлгерә алмый каласың. Хәер, бер карасаң, хушыңны югалту да тормыш чынбарлыгыннан качарга маташу чарасы бит. Икенче үлчәмгә качу.
үз кабыгыңа кереп бикләнү. Ни үле, ни тере булып идәндә сузылып яткан шушы чибәр ханым белән сөйләшеп, аңа нәрсәдер аңлатырга тырышып кара инде. Кинәт аңа бөтен кешеләр дә ташбака сыман булып тоелды. Аларның бит барысы да үз кабыгы эчендә гомер итә. Ул кабык күзгә күренми, кулга тими. Кулга тими, әмма җанга тия. Әдәм баласы үзен яралткан табигатьтән курка. Үзе тудырган явызлыктан, мәкердән, сызланудан, бер-берсеннән курка. Тынычлыгын сакларга теләп, үз кабыгы эченә кереп бикләнә дә, ялгызлыктан курка. Кеше гомере гел куркудан тора. Хәер, кеше генәмени? Шул ук кучкар, шул ук йылан. Йыланнарны йырткыч түгел диләр. Куркуыннан гына чага диләр. Йылан агуы, бүре тешләре, үгез мөгезләре артында яши. Ә кешедә дөньяның иң биек йырткычы буларак барысы да бер юлы. Мөгезе дә, тешләре дә, агуы да, хәтта аның изгелек кылуы да үз-үзен саклау чарасы гына. Җир әйләнә икән, аны курку әйләндерә. Бу уйлардан Закирҗанга тагы да кыенрак булып китте. Ул үзе дә курка лабаса. Тереләр арасыннан төшеп калудан курка. Шул ук вакытта яшәүдән дә курка. Чынлап та үлгән булса җиңелрәк булыр иде. Кешеләр арасында адашып килеп чыккан йөрәк шикелле япа-ялгыз гомер уздырудан ни мәгънә инде? Мондый уйлар белән акылыңнан язу да азак түгелдер. Закирҗан аларны куарга тырышты. Тик тормас өчен генә гүзәлне кәнәфигә күтәреп салды. Ушына килмәсме дип битләренә суккалап алды. Кая инде? Һәм елмаеп куйды. Әгәр кабат үз хәленә кайтса, бу ханымны тагын һушын җуймас дип кем әйтә? Әйе, уянып куркуыннан кычкыра башлаганчы чыгып ычкынырга кирәк. Вактыга җиткәч, Закирҗан кинәт туктап калды. Ни генә әйтсәң дә, тулы хокуклы кеше буласы килә иде аның. Һәм вахтерга борылды. Сез өйрәткән бүлмә бикле бит әле, диде ул күңелсез генә. Бер килгәч, эшне бетереп китәсе иде дә. Бер килгәч, диде вахтер мыек астыннан елмая биреп. Ярый, бер килгәч, фәләненче бүлмәгә кереп чыгыгыз. Бу бүлмәдә һушын җуючы булмады. Бәхеткә каршы. Әгәр озын буйлы килештә артык юан булып тоелган бу карт ханым егылып китсә, Алла сакласын иде. Исәнмесез? Исәнмесез, диде хатын робот тавышы белән. Йомышыгыз. Закирҗан булай да каушабрак тора иде. Нәрсәдән башларга белми яптырады. Ахырда ул теге кәгазьне сузды. Тик үрелеп алучы булмады. Барысында тел белән аңлатырга туры килде. Мине үлде дип моргка кертеп куйганнар. Гаиләмә икенче кешенең мәетен биреп җибәргәннәр. Закирҗан мөмкин кадәр кыскарак булырга тырышты. Ул мәетне моннан 4 көн элек җирләгәннәр дә, минем исемгә үлүем турында таныклык алганнар. Үзем моргта уянып киттем. Кичә кич. Закирҗан кинәт тукталып калды. Мондый очраклар көн сайын булып тормаганын ул чамалы иде. Әмма хатынның йөзендә бернинди кызыксыну әсәре дә, сыңар хис тә күренмәде. Шуңа күрә Закирҗан туктап калды да ханымга төбәлде. Колагы ишетә микән моның? Чукрак түгел микән? Хатын аның карашын тыеп башын күтәрде. Шуннан, диде ул робот тавышы белән. Йомышыгыз. Закирҗан инде ник кергәненә үкенә башлады. Соң шундый хәлдә калган кеше ЗАГСка нәрсә өмет итеп, нинди йомыш белән килергә мөмкин? Өйләнешер өчен түгел бит инде. Ләкин каты бәрелмәде. Миңа тере кеше документлары кирәк иде, диде ул үз сүзенең дә мәгънәсезрәк яңгыравын тоеп. Исәннәр сафына басарга телим. Гариза языгыз. Закирҗан тагын аптырап калды. Мондый сорау
Қызық булып яңгырады. Ләкин хатын җитди иде. Нәрсә дип? Хатын бер кагазны аңа табан шудырды. Менә бланк. Гариза язгач, 3 бит кагаз сузды. Бу кирәкле белешмәләр исемлеге. Шуларны җыйгыз да кабат килерсез. Хушыгыз. Ул хатынга тагы бер караш ташлады. Һәм аңлады. Үзен күргәч, аның ни өчен хушын югалтмаганын аңлады. Бу ханым эшлекле битарафлык кабыгы астына яшеренеп яши иде. ЗАГС ишеге төбенә җиткәч, сискәнеп туктап калды. Ул урамга чыгу белән дөнья я хушын җуяр, я исәнмесез, йомышыгыз дип сорар төсле тоелды. Исемлеккә күз салгач, тереләр документаларына шикләнеп калды. Бу тиклем белешмәне җыеп бетерер өчен бер гомер генә җитмәстер төсле тоелды. Шулай да ул төшенкелеккә бирелмәскә тырышып, исемлекнең башында торган белешмә артыннан китте. Шират су буе иде. Мин кем артыннан булырмын дип сорады ул, бүген белешмә ләгәчә генә шикләнеп. Шираттагылар сәерсенеп карап куйды. Дәшмәделәр. Бары тик бер ханым гына аның сорауына сорау белән җавап бирде. Сез кайчан язылган идегез соң? Ничек инде? Закирҗан аңламады. Мин мәсәлән узган елның декабрендә язылдым. Һәм бу бичараның бер нәрсәдә аңламавын күреп өстәп куйды. Бу бүлмәгә Шират белән керәләр. Ләкин Ширатка басар өчен фәләненче бүлмәгә кереп Ширатка язылырга кирәк. Ким дигәндә ярты ел алдан. Аңладыгызмы? Закирҗан баш какты. Ләкин баш кагуы аңлаудан түгел, хатынга рәхмәт йөзеннән иде. Аңласагыз, әнә теге бүлмәгә Шират алыгыз, дип елмайды хатын. Ул бүлмәгә Ширатны күргәч, Закирҗан үзе хушын җуя язды. Ул әрнүен басарга теләп, урам буендагы кафега керде. Берәр 100 грамм ичеп, берәрсенә күңелен бушату иде исәбе. Ләкин кафеда бер генә кеше утыра иде. Закирҗан стаканын тотып аның янына килде. Мөмкинме? Теге кеше усал карашы белән кадалды да, яман итеп сүгенеп куйды. Уйди отсюда! Закирҗан дәшмәде. Сүгенү кылканы астына качкан бу әдәмгә ачуланмады да. Күрше өстәлгә утырып, стаканын бушатты да чыгып китте. Үз каберенә барып, күңелен бушатудан башка чарасы юк иде аның. Кабернең ачылганын күргәч, бер мәлгә барысы да катып калдылар. Аннан соң барысы да бер юлы уянды. Кабер тирәли сәер бер хәрәкәт башланды. Доктор дарулар тутырылган портфелен калкан сыман итеп күкрәгенә куеп тотты да, ягымлы ялагайлык белән тулы күзләрен күккә төбәде. Хәсән акча янчыгын капшап, авырлыгын белергә теләгәндәй тибрәтеп карады. Аннан соң пистолетын кабурасыннан алып, чалбар каешына кыстырып куйды. Сәкинә, бисмилла, Закирҗан, бисмилла дип, артка чигенә башлады да, күршедәге кабернең кыймасына терәлеп туктап калды. Участковый татлы сөяк тапкан эт сыман кабер тирәли берничә кат әйләнеп чыкты. Кесәсеннән метр чыгарып, өемнең биеклеген, киңлеген үлчәде. Аннан соң туфракны учына алып, озак кына уалап торды. Ана авызына кабып тәмләп карады да, башын чайкап куйды. Һәм тезләнеп, җирне иснәргә кереште. Ике кеше дип кабатлады үзе авыз эченнән. 2 ир, юк 3, юк 4, хәтта 5, юк 4. Берсе Закирҗан булырга тиеш. Һәм кинәт барысында сискәндереп сикереп торды. Әйе шул, әйе! Ничек шунда ук уйламаганмын? Нәрсә булды? Дип сорады Хәсән. Башкаларның да сораулы карашы аңа төбәлгән иде. Тик участковый моны сизмәде дә, ишетмәде дә. Ул үз эше белән мәшгуль иде. Закирҗан кичә кич кайттымы? Дип текәлде ул Сәкинәгә. Тегесе баш каккач докторга борылды. Точно үлгән идеме ул? Үлгән иде инде, йөрәге типми иде. Ахмак, диде участковый. Һәм тагы кабер тирәли йөреп чыкканнан соң,
кинәт тынычланып калды. Үзенә төбәлгән карашларга тамчы да игътибар итмичә, ашыкмый гына тәмәке кабызды. Аны ашыкмый гына тартып бетерде. Үпкәсеннән чыккан төтен сорау билгесен хәтерләтеп, һавада асылынып калгач, иренеп кенә докторга төбәлде. Һәм бер артлы барысына да серле караш ташлап, тыныч кына сөйли башлады. Бу очракта без, мөхтәрәм доктор, бернинди галлюцинация белән дә түгел. Докторның ирен читләре тартышып куйды. Һәм бернинди рак белән дә түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Сәкинә белән Хәсән пушаманга төшеп бер-берсенә карашып алды. Тере кеше белән эш йөртәбез. Закирҗан үлмәгән булган. Ничек? Закирмы? Син аны каян беләсең? Син! Участковыйга барысы да нәфрәтле карашын төбәде. Әйтерсең, ул намуслы кешеләргә яла ягучы пычрак бер зат иде. Ләкин тәртип сакчысының моңа исе китмәде. Ул дәвам итте. Закирҗан үлмәгән булган. Кичә урамда күргәч, ул мине тере килеш күмгән булганнар. Гүрдә уянып киттем дә, кабер казып, мәйет талап йөрүчеләр чыгып алды дигән иде. Мин әлбәттә моңа ышанмадым, шаяру дип уйладым. Бүген менә үзегез күреп торасыз. Закирҗан җир өстендә, кабер ачылган. Тикшеренүләрем нәтиҗәсендә мин бу каберне кичә кичтән чыкканнарын ачыкладым. Туфрак анализы шул хакта сөйли. Аяк эзләре һәм кеше исе буенча казучыларның саны 2-дән 4-кә кадәр булырга тиеш. Берсе бик юан гәүдәле, кыска буйлы, икенчесе озын ботлы, әмма җиңел. Калган икесе хакында төгәл генә әйтә алмыйм. Әмма алар икесе дә бердәй җиңел гәүдәле һәм аяк киемнәрен чүплек башыннан тапкан булырга тиеш. Бәлки бомжлардыр. Тынлык урнашты. Һәркем үз уе белән иде. Доктор үзенең һөнәри ялгышы, Закирҗанны моргка озатуы, галлюцинация дип баш катыруы өчен гарләнде һәм киләчәк язмышы турында баш ватты. Әгәр бу хәл билгеле булса, аны шыр наданга исәпләп эштән куачаклар, адым сайын төртеп күрсәтеп, артыннан көлеп калачаклар иде. Әлеге фаҗиганы ничек булдырмый калырга? Нинди чара табарга? Участковыйның хәбәре Сәкинәне дә сөендермәде. Ул әлбәттә ирен кызгана иде. Ләкин иреннән дә бигрәк үзен жәлләде. Ирен тере килеш кабергә тыккан хатын турында кешеләр нәрсә уйлар? Баласы ни дип әйтер? Бу очрактан соң өеңнән чыгарга зар-интизар булып яшәрсең. Яшәрлегеңне калдырсалар әле. Аннан соң хәерчелектән арынып, ирәткә кереп барган тормышыннан да шундый аянычлы рәвештә кулак кагасы килми иде. Бәлки, син хаталанасыңдыр, диде Хәсән участковыйга ялварулы карап. Бире килегез әле. Участковый аларны кабер читенә үк китерде. Менә күрәсезме? Бу Закирҗанның тырмашып чыккан эзләре. Кабере сай бит, дип шатланып кычкырып җибәрде Сәкинә. Без аны тирән күмгән идек. Хәзер әнә тегендә күз салыгыз, дип якындагы актарылган кабергә күрсәтте тәртип сакчысы. Мин ул хакта да уйладым. Закирҗан кабереннән торып чыккач, аларның коты алынган, качып киткәннәр. Хуштан язулары да ихтимал. Закирҗанда алар кайгысы түгел, ул игътибар итмәгән. Соңыннан җинаятләре фашланып, табыш алу урыныннан колак какмас өчен алар каберне күмәргә дип кире килгәннәр. Ләкин тагын нәрсәдер комачаулаган һәм алар эшләрен ташлап качарга мәҗбүр булганнар. Әнә тегендә яткан 4 көрәк шул хакта сөйли. Өчесе дә анда-монда ташлап калдырылган көрәкләргә карап тынып калдылар. Участковый үз эшен яхшы белә. Аңа каршы төшү мөмкин түгел иде. Сәкинә кинәт шатлыгыннан сикереп куйды. Закирҗан бай түгел иде, диде ул, моңа гомерендә беренче тапкыр шатланып. Аның хәерчелеген барысы да белә иде. Ләкин участковыйның җавабы әзер булып чыкты. Җинаятчылар каберләрне бутаган булырга тиеш. Үткән төн караңгы иде, хәтерлисездер.
Каберләрне бутап, алар башта Закирҗанны казып чыгарганнар, аннан соң ялгышларын аңлап теге кабергә тотынганнар. Булай булуы да ихтимал. Башта алар икәү генә килгән, соңыннан хатаны төзәтү һәм җинаять эшен яшерү өчен тагын 2 кеше йөрткәннәр. Шул кадәр җентекләп сөйләгән участковыйга каршы килерлек дәлил дөньяда юк иде. Бәлки син хаталанасыңдыр дип кабатлады Хәсән, бу юлы сүзләренә аерым бер мәгънә салып. Бәлки ялгышасыңдыр? Юк, хаталанмыйм, диде участковый кырыгына. Ялгышмыйм да. Уйлап карагыз әле, начальник. Хәсәннең тавышында янау ноталары чагылып китте. Ялгышмый хаталанудан, хаталанмый ялгышуга бер адым гына. Закирҗанның бер максатсыз гына урамда йөргәне юк иде. Ул һәр вакыт каядыр чапты, ашыкты, каядыр өлгерергә тырышты. Хәзер кая икәнен дә хәтерләми инде. Шулай тиз онытылырлык нәрсәләр өчен шулай чабуларга кирәк булды микән? Чынлап та кая ашыкты икән ул шул вакытларда? Җавап табарлык та түгел. Мөгаен, бер эшеннән икенчесенәдер. Соңга калудан куркып. Хәзер аның вакыты күп иде. Хәзер ашыктыручысы да, көтеп торучысы да юк. Шәһәр урамы буйлап ашыкмый гына атлауның да үзенә генә хас бер ләззәте бар икән. Ул соңгы елларда гына күтәрелгән мәһабәт йортларга игътибар итте. Булар хрущевкаларда, эре панельле сыерчык ялларда түгел инде. Булар бүтән. Кешегә әдәмчә шартлар тудыру нияте белән төзелгәннәр. Хәтта тәрәзәләренә кадәр ниндидер бер тәкәббер нур белән балкый. Адым сайын очраган вак кибетләргә кереп, тәмле татлы ризыклардан авыз итте. Затлы сигаралар алып кабызды. Чит ил ичемлекләрен тәмләп карады. Базарга сугылып, өс башын яңартып чыкты. Шунда ук чәчен матурлатты. Хәтта кара күзлек тә алып киде. Кара нинди матур икән бу ил. Һәм бай икән. Җаның нәрсә тели, барысы да бар. Оҗмахның үзе. Алма хөрмәләреннән алып, хур кызларына кадәр бөтенесендә татып карарга мөмкин. Элек буларны ничек күрмәде икән ул? Шул кадәр күзгә бәрелеп торган бәхетле дөньяны да күрмәс өчен ни кадәр сукыр булырга кирәк? Закирҗанның күңелен авыр үкенеч көйдереп үтте. Җәннәт бакчасына тиң дөньяда яшәп тә аның кадерен белмәвенә, шундый гүзәл тормышта алтында елларын әрәмгә үткәрүенә ачуы килде. Нәкъ шушы заманда, нәкъ шушы дөньяга туганыңа сөенеп кенә яшисе икән бит югыйсә. Ул ахмак сукырларча гомер сөрүдән арына белмәде. Бер караңгыдан икенчесенә чапты. Яктылыкны күрә алмады. Ник соң шулай килеп чыкты әле? Әҗәл белән күзгә күз очрашып, гомернең мәңге түгеллеген, үлемнең котылгысызлыгын аңлагач кына кеше үз тормышына башкача карый башлый диләр. Бәлки бу хак сүздер. Закирҗанның карашы үзгәрүгә дә бәлки бүгенге авыр хәле сәбәпчедер. Шулай әлбәттә. Ул мәһабәт йортларга тагы бер кат күз йөгертеп чыкты. Сыклангыч. Сыкланудан, тормышның гүзәллегенә хозурланудан канатланган хисләре кинәт кенә серлегеп китте. Закирҗан затлы сигар алып кабызырга теләп түш кесәсенә тыгылды. Кулы кичә шишендергән кешедән үзенә күчеп, хәзер инде шактый юкарып калган акча төргә генә төртелде. Акча. Һәм Закирҗан тәмәке турында бөтенләй онытып, кулын кире тартып чыгарды. Кинәт ул барысын да аңлады. Ни өчен бүгенге матурлыкны моңа кадәр күрә алмавында, ни өчен көне-төне чабып йөрүендә. Акча. Кеше бер үк дөньяда гомер итсә дә, әллә ничә төрле үлчәмдә яши икән ләбаса.
Берәүләр караңгылык, икенчеләр сорылык, өченчеләр яктылык үлчәмендә, дүртенчеләр һәм берәүләр күргән дөньяны икенчеләр күрә алмый. Алар үзләре белән янәшәдә бөтенләй башка үлчәм кешеләре дә яшәгәнен белмиләр. Белсәләр дә моны аңламыйлар, аңлый алмыйлар һәм теләмиләр дә. Бер үлчәмнән икенче үлчәмгә күчү чарасы акча. Акчаң күбрәк икән, син яктылык үлчәмендә. Аз икән, караңгылыкта. Ул гомер буена караңгылык үлчәмендә булды. Үзе дә аңламастан, бер эштән икенчесенә чабып, тормышның аз гына нурын, яктылыгын сатып алыр өчен акча табарга омтылды. Таба алмады. Ул үзенең өс башына күз салды. Матур, килешле. Бит моңа кадәр аның юньле кием күргәне юк иде. Һәм кирәкмәде дә. Урамдагыларга игътибар итте. Барысы да пөхтә киемнән. Хәтта ярлыраклар да үзләренең мискенлеген яшерер өчен матур күлмәкләргә төренгәннәр. Шулай кирәк тә. Кешеләр ихтирам итсен өчен киемең яхшы булырга тиеш. Кесәңдә бер тиен акчаң булмаса да, табыныңда сыңар валчык икмәк калмаса да, чөнки берәү дә синең фатирыңа барып тикшеренеп йөрми, берәү дә кесәңне әйләндереп карамый. Киемең әллә каян кемлегеңне әйтеп тора. Ул хатынын кешечә киендерә алмады. Кызында. Кызы бигрәк кызганыч. Балачага аяусыз була бит ул. Киеменә карап, кимсеткәннәрдер инде аны. Хәерче кызы, шапшак дигәннәрдер. Хәтта бер авыр сүз әйтүче булмаса да, энәдән генә төшкән күлмәктән йөргән ахиретләренә карап, үзе дә кимсенгәндер. Кеше рәнҗеткәнгә түзеп була әле. Үзең кимсенү. Монысы инде гомер буена төзәлмәс ярага, бәхетсезлеккә дә әйләнергә мөмкин. Моны аңлау аңа авыр иде. Үз гомереңнең бер максатсыз, бер мәгънәсез үткәнен төшенү бер кайчан да җиңел булмый. Соңга калып аңлау бигрәк тә. Бираздан Закирҗан өенә шалтыратты. Трубканы алучы булмады. Өйдә кеше юктыр инде. Кызы кайда икән? Кичә дә күренмәде. Бәлки авылга кайтарып куйганнардыр. Кемгә? Кайсы туганына? Нинди авылга икән? Әллә барып күрергәме соң? Җанын тәкатьсез сагыш биләде. Ярата, өзелеп ярата иде ул үзенең кызын. Ләкин бер нәрсәдән курыкты. Әгәр кызы да аны күргәч хушын җуйса, Закирҗан моны күтәрә алмаячак иде. Бердән баласы күңеленә яра салуы җанын актарса, икенчедән үз сабыйының да аны тирегә санамавы йөрәген теләчәк иде. Яшәү кояшы сүнәчәк иде ул чакта. Закирҗан якындагы почта бүлегенә кереп, кесәсендәге акчаның зур өлешен кызы исеменә күчерде дә, авыр уйларыннан арыну уе белән зират ягына атлады. Участковый эшчесенә дә күз йөгертеп алды. Һәм монда ник килүенә, әлеге сүзләрен ник әйтүенә үкенеп куйды. Бу кешеләрнең өчесе дә хәзер аңа каршы иде. Аларның нәфрәте инде күз карашларына гына сыеша алмый, аларның нәфрәте өнсез агым булып тышка ургыла. Моннан хәтта сулар һава куергандай тоела иде. Бәлки, чынлап та син хаталанасыңдыр, диде Сәкинә үзенә хас булмаган салкын тавыш белән. Закирҗанны без 4 көнлек җирләдек бит инде. Ул чактан соң байтак сулар акты, бик күп үзгәрешләр булды. Аккан су кире кайтмый ул. Участковый дәшмәде. Ул барысына да төшенә иде. Булар өчен Закирҗанның үлеме отышлырак, аның исән икәнен танудан өрәк итеп күрү файдалырак иде. Чөнки тере кеше нәрсәгәдер дәгъва итәргә, үз дигәнен исбатлап маташырга мөмкин. Өрәкнең зыяны юк. Күзгә күренеп,
кулга тигән хәлдә дә аны адәм санына кертмәскә мөмкин. Бәлки, ялгышасыңдыр, дип кабатлады доктор. Ни генә әйтсәң дә, хастаханәдә ахмаклар эшләми. Алар үлгән кеше белән терене айыра беләләр. Син моны аңлыйсың инде. Үзең дә бездә дәваланасың бит. Участковый дертләп китте. Бәлки, чынлап та ялгышадыр ул. Ялгыша әлбәттә. 3 көн буе кабердә ятканнан соң исән калып буламы? Хәер, кем белә? Кеше организмының мөмкинлекләре үзе белән. Ләкин эш анда гына түгел. Хәзер участковый бу эшнең алдан уйлап оештырылмаганына шикләнә башлады. Мәрткә китү бар, коматоз бар. Бәлки, Закирҗанны ясалма рәвештә шул халәткә кертеп күмгәннәрдер. Әгәр мәйет талаучылар ялгышмаса, барысы да уйлаганча килеп чыккан булыр иде. Үтенеп сорыйм, уйлап каралы, начальник, диде Хәсән, пинжак чабуын пистолеты күренерлек итеп ачып. Уйла әле. Участковый уйлый иде. Хәсәннән тамып торган калҗаларның үз хезмәт хакыннан аз түгеллеге турында да, доктор белән дус яшәүнең зыяны юклыгында, башкасында, буларга каршы килү аның тыныч тормышын какшатачак иде. Бәлки, хаталанамдыр, диде ул ниһаять, һәм кинәт дөнья бөтенләй үзгәреп китте. Иңеннән авыр йөк төшкәндәй булып, тәне җиңеләеп, сулыш алулары иркенәеп калды. Бәлки, хаклымындыр да. Ләкин моның ни әһәмияте? Көтмәгәндә аяк астында вак ботаклар сынган тавыш ишетелде. Барысы да шул якка борылып карадылар. Һәм катып калдылар. Әмма бу юлы инде куркудан түгел, гаҗәпләнүдән. Закирҗан килә иде. Ул бөтенләй яңа кешегә әйләнеп, яшәреп, матурланып киткән, киемнәре дә, үз-үзен тотышы да бүтән кебек. Моны күрүдән Хәсәннең йөрәге кысылып куйды. Кашлары җимерелде. Аны монда үлгән кешегә рәккә исәпләп торасың, ул юнсыз, яшәргә тырышып маташа. Ул гына да түгел, матур яшәргә, тормыш рәвешен үзгәртергә тели. Ни кадәр әрсезлек! Бары тик Закирҗанның атлап йөришендәге кыюсызлык белән күзләрендәге газаплы юашлык кына җанын тынычландырды. Бөгәргә була әле моны. Рухы ныгып җитмәгән әле. Икеләнү һәм газап эчендә яшәгән кешене һәр вакыт җиңеп була. Закирҗан аларны монда очратырга теләмәгән иде бугай. Ничектер югалыбрак калгандай булды. Шулай да сер бирмәскә тырышты. Нәрсә? Минем якты истәлегемне хөрмәт итәргә килдегезме? Диде ул. Әмма тавышында арыганлык, әрнү сизелә иде. Каралы, хәтта миңа кәчтүмен бүләк иткән кеше дә монда. Рәхмәт. Кичәге кичне Сәкинә алдында искә төшерүдән Хәсән шартлы язды. Рәк! Диде ул төкергәндә итеп. Бу дөнья сине тере чагыңда да кабул итмәде бит. Нәрсә дип үлгәннән соң да кабереңнән чыгып йөрисең? Әллә теге дөньяда да артыксыңмы? Закирҗан сискәнеп китте. Бу тиклемдә каты бәрелүне ул көтмәгән иде. Мин рәк түгел. Тавышы бик тә кыюсыз булып ишетелде. Ул әйтерсең, үзенең рәк түгеллегенә үзе дә ышанып җитми иде. Бу Хәсәнгә канат кына куйды. Ха-ха-ха! Дип көлде ул. Көлүенә бөтен күңел карасын салып. Ул үзен кеше дип уйлый. Карагыз әле. Ул үзен кеше дип уйлый. Син хатыныңнан сора кемлегеңне. Закирҗан ниндидер яклау өмет иткәндәй, тилмерүле карашын Сәкинәгә төбәде. Хатыны күзләрен яшерде. Закирҗан йөрәгенең кайсыдыр җирендә нәрсәдер шартлап өзелгәнен тойды. Әнә, үзеңне адым сайын кунак калган участковыйдан сора. Закирҗан аңа борылды. Син кабергә кара, диде участковый.
Мәйет талаушылар тынычлыгыңны бозгач, син рәнҗүдән терелеп чыккансың. Син кеше түгел, өрәк, һәм җаның да юк синең. Сине рәнҗү хәрәкәтләндерә. Закирҗан үзенең ничек итеп моргта уянып китүен, ничек итеп качуын, өенә кайтуын ачык хәтерли иде әлбәттә. Ләкин участковыйның сүзләре аңа дөрестлек булып тоелды. Бу мизгелдә аның чынлап та җаны тулы рәнҗү иде. Ул үзенең кеше булырга тырышып яшәвеннән тәмам туйган иде инде. Булай итеп һәр адымда үзеңнең артыклыгыңны, беркемгә дә кирәкмәгәнеңне тыеп гомер итүгә караганда, үлгәнең артык. Аның терәк буласы килә иде. Син чынлап та үлгән идең, диде доктор гипнозчы тавышы белән. Без синең белән фәнни тәҗрибә ясап карадык, һәм үлгәннән соң терелү мөмкинлеге бирдек. Берничә сәгатькә генә. Тәҗрибә уңышлы узды. Тиздән син кабат үләчәксең. Бу сүзләрнең ялган икәнен ул белә иде. Ни өчен үзеннән котылырга тырышуларның сәбәбен дә төшенә иде. Закирҗанны үлгән дип уйлау, кабергә кую буларның зур хатасы иде. Кеше үз хатасын төзәтүгә караганда, аны онытуны, юк дип исәпләүне өстенрәк күрә. Син үләргә әзерме? Участковыйның тавышы аны айнытып җибәргәндәй булды. Мин яшәргә тиеш, диде ул үз алдына кабатлагандай. Яшәргә тиеш. Бу сүзләрне ул чынлап та күңеленнән кабатлый иде. Бу сүзләр кеше колагы өчен түгел, үзенә ясалган психологик басымга бирешмәс өчен иде. Ул чынлап та яшәргә тели, ул яшәргә тиеш иде. Хәзер ул үткәндәге хаталарын кабатламаска тиеш. Хәзер аның тормыш максаты бар иде. Ул бердән-бер баласын аякка бастырырга, якты үлчәмгә алып чыгарга тиеш. Син инде үлеп барасың. Юк. Буннарың йомшара. Юк. Бөтен тәнең хәлсезләнә. Синең ятып торасың килә. Юк. Кинәт Закирҗан докторның бугазына ябышты. Син, мине тагын үтерергә уйлыйсыңмы? Мин тере кеше. Ләкин Хәсән белән участковый аны шундук бурып салдылар да, кулларын артка кайырып, наручниклар кидереп куйдылар. Менә сиңа мә, диде эшнең шулай тиз хәл ителүеннән күңеле булган Хәсән. Мин синең рухыңны тынычландырып, Сәкинәне үземнеке итәр өчен күпме капитал әрәм иттем. Син тере имеш. Юк инде туган. Телисеңме, юкмы, сиңа үләргә туры киләчәк. Моның бер дә куркынычы юк. Кулыңда таныклыгың бар, кабер казылган, хәер бирелгән, мәчеткә барып $400 оҗмахтан урын заказать итеп кайттык. Үзең уйлап кара. Оҗмах кадерлеме сиңа? Әллә бу дөньяда изелеп, сытылып гомер кичерүме? Син бит беркемгә дә кирәкмисең. Закирҗан нәфрәттән һәм рәнҗүдән тынчыгып тынып калган иде. Ул бер сүз дә әйтә алмады. Чынлап та беркемгә дә кирәкми иде ул. Әнә бит. Ничә ел бергә гомер иткән хатынына кадәр аны яклап, сыңар сүз дә әйтми. Кызы нишләр иде икән? Закирҗан бит аны күрмәде әле. Бәлки кызына да кирәкмидер ул. Баласы да аның ярдәменә мохтаҗ түгелдер. Әтисенә булган ышанычын ул да бәлки күптән югалткандыр. Хәсән дәвам итте. Аннан соң үзең турында гына уйлама син. Хатының, балаңның киләчәге турында да фикер йөрт. Син исән булсаң, алар ачлы туклы гомер кичерәчәк. Үлсәң, аларның бәхетле киләчәген үз өстемә алам. Моны ишетүгә Закирҗан башын күтәрде. Хәсәнгә озак итеп карап торды. Чынлап әйтәсеңме? Ир сүзе бер була.
Озакка сузылган тынлык урнашты. Закирҗанның уйга калганын барысы да белә иде. Ялгыш кына бер сүз ычкындырсаң, бөтен нәрсә җимерелергә мөмкин. Кинәт Закирҗан шалкан әйләнде. Барысына да озак итеп карап торды. Мин риза. Аның тавышында курку да, рәнҗү дә, нәфрәт тә сизелмәде. Ул әзер иде. Кулларымны ычкындырыгыз. Аны азат иттеләр. Качып китмәсенә ышанса да, Хәсән кулын пистолетка якынрак тотты. Закирҗан утырган җиреннән тәмәке кабызды. Аны ләззәт белән суырды. Әйе, мин өрәк, диде ул. Бу кешеләргә үзеннән нәрсә кирәген аңлаган иде инде. Закирҗанны үтерү түгел, өрәкнең рухын тынычландыру кирәк иде алар өчен. Үзләрен үтерүче итеп түгел, явыз рухлар белән аралашучы итеп тою. Анысын беләбез, диде доктор ичке бер канәгатьлек белән. Син ни өчен кайттың? Закирҗан тыныч кына елмаеп куйды. Мин тере чагымда гаиләмне бәхетле итә алмадым. Шул миңа тынгылык бирми. Әгәр кызыма кешечә шартлар тудырырга вәгъдә бирсәгез, мин тынычланырмын. Ант, диде Хәсән. Ант итеп әйтәм, хатының да, кызың да бай яшәячәкләр. Вәгъдәгездә тормасагыз, мин тагын кайтачакмын. Сиңа кире кайтырга туры килмәячәк, диде Хәсән астыртын тантана белән. Хәзер кабереңә кирип ят. Закирҗан тетрәнеп куйды. Мин тере өрәк. Кабат кайтуымны теләмәсәгез, үтереп күмегез. Тынлык урнашты. Закирҗанның өрәк түгеллеген белгәнгә күрә, берсенең дә аны үтерәсе килми иде. Шуңа күрә бер-берсенә карап, озак икеләнеп тордылар. Тавыш фәлән ишетелмәсә дә, бу тынлык түгел. Бу өнсез бәхәс иде. Доктор, диде Хәсән. Син үлем китем белән еш очрашкан кеше инде. Юк. Бу сүздән докторның коты алынды. Юк. Безнең участковый менә. Ул да. Мин җинаят кылырга җыенмыйм, диде участковый кире какмаслык итеп. Әнә, Сәкинә хәл итсен. Үз иренең рухы бит. Сәкинә агарынып китеп Хәсәнгә карады. Өрәкне үтерергә теләүче юк иде. Хәсән Закирҗанга төбәлде. Син явыз рух булдың ахыры, диде ул. Тынычландырырга теләүче юк сине. Берәүнең дә үз өстенә гөнаһ аласы килми. Һәм иптәшләренә борылды. Бәлки, аны иреккә җибәрербез. Кешеләр дәшмәде. Әмма котлары алынуын карашлары ук әйтеп тора иде. Доктор алан йолан каранып алды да, якында яткан көрәккә барып ябышты. Аннан күреп башкалар да кулына көрәк алды. Көрәк белән бәреп үтерергә җыеналар микән? Закирҗан ипләп кенә торып басты да кабер читенә килде. Ярый, юкка бәхәсләшмәгез, диде ул тыныч кына. Вәгъдәгезне бозмасагыз, мин кабат кайтып йөрмәм. Хәзер һәм арып кайтып, үз караватына егылган кеше сыман кабергә кирип ятты. Тыныч кына. Шул ук мизгелдә диярлек көрәкләр эшкә кереште. Әйтерсең, кешеләр Закирҗанның кире уйлап куюыннан куркалар иде. Беркем бер сүз дәшмәде. Бары тик аларның еш-еш сулаганы һәм ара-тирә уч сырты белән тирләрен сөртеп алганы гына ишетелде. Бираздан кабер туфрагы елга өстендәге дулкын сыман тибрәнеп куйды. Тора-бара бу дулкын көчәйде, аның өстендәге кәсләр сәер бер үҗәтлек белән биешергә тотынды. Кешеләр катып калды. Котлары алынып, әлеге биюгә туфрак давылына текәлделәр. Кабер өсте озак калтыранды. Гүя җирне көзән җыера иде. Кинәт кешеләр сүз берләшкәндәй эшкә тотынды. Алар Закирҗанның кабереннән торып чыгуыннан куркалар иде бугай. Туфрак аткан саен җирнең дерелдәве басыла барды. Кабер өстендә зур гына өем пәйда булгач, ул бөтенләй тынып калды. Шундук диярлек аңа җыелмалы тимер кыйманы да китереп утырттылар.
Сәкинә Закирҗанның фотосын төзәтебрәк куйды да, аны кулъяулык белән сөрткәләп алды. Ирләр үзләре белән алып килгән тәкыяларны матурлап белделәр, чәчәкләрне таратып салдылар һәм кайтырга кузгалдылар. Беркем дә бер кәлимә сүз дәшмәде. Сүзләр артык иде. Зират капкасына илткән тарлавык яныннан узганда, Сәкинә кинәт кыталынып кычкырып җибәрде. Ирләр дертләп китте. Нәрсә булды? Хатын бер кулы белән Хәсәннең беләгенә асылынып, икенче кулы белән якындагы сирень куагына ымлады. Онда Закирҗан. Ирләр бер-берсенә мәгънәле карап алды. Тынычлан, Сәкинә, тынычлан. Закирҗан кабердә инде. Ул бер кайчан да кире кайтмаячак. Ләкин Сәкинә тынычланырга теләмәде. Ул кабердә түгел, ул куаклар арасында. Барып карагыз, ул шунда. Участковый белән доктор тирә-якны тикшереп килделәр. Анда бер нәрсә дә юк, Сәкинә. Тынычлан. Сәкинә һаман үзенекен сөйләде. Закирҗан куаклар арасында иде. Ул миңа телен күрсәтте. Доктор аны икенче ягыннан култыклап алды да, бая Закирҗанны үзенең өрәк икәненә ышандырырга тырышкан тавыш белән сөйли башлады. Закирҗан үлде, Сәкинә. Без аны моннан 4 көнлек җирләдек. Ә бүген рухын тынычландырып, өрәген гүренә кайтардык. Бу безнең изге бурычыбыз иде. Кинәт ул тынып калды. Кинәт барысы да туктап калдылар. Миңа гына шулай тоелмадымы дигәндәй, бер-берсенә карашып алдылар. Һәм бая гына Сәкинәнең котын алган куак ягына төбәлделәр. Аннан ир кешенең көлүенә охшаш тавыш ишетелеп китте. Гөлчәчәк Хафизова укыды.